Дома получилось, мы оформили. Людмила Саттарова 5 бала әнисе узган елдан бирле Казанның Воровский бакчачылык ширкәтендә төзегән йортларын исәпкә куярга йөри. Кадастр палатасында техпаспортын ясап биргәннәр, Росреестр теркәүдән баш тарткан була. Менә хәзер документка имза куелган, мөһер сугылган. Уже получили документы на жилой дом, все, он жилой. Без барлык документларны да кулыбызга алдык. Ул хәзер чыннан да торак йорт булып санала. Адрес биргәннәрен көтәбез. Аннан соң балаларыбызны шунда пропискага кертәчәкбез. Бер ел элек Росреестр үз документларын муниципалитетлардагы җирдән файдалану кагыйдәләре белән чагыштыра башлый. Алар буенча дачада торак йорт төзү тыелган. Быелның июнь аеннан бирле Россиядәге судларның карарлары нәтиҗәсендә йортларны терки башладылар. Жилой дом учетка куялабыз, һәм прописация итә алабыз анда. Менә бер ел без аны эшли алмадык. Хәзер тагын эшли алабыз. Кадастр инженерга БТИга бик әйбәт. Без кешегә булышабыз, куябыз учетка, жилой дом СНТда һәм пристройларны да оформлять итәбез. Бүгенге көндә дөрестән дә кешеләрнең озакка сузмыйча мондый мөмкинчелек булганда аның белән дөрестән дә файдаланып калырга кирәк дип уйлыйм. Белгечләр әйтүенчә, муниципалитетлардагы кагыйдәләр үзгәрмәде. Бакчачылык ширкәтләрендәге йортларны исәпкә куеп федераль дәрәҗәдәге яңадан кертелгән дача амнистиясе буенча башкарыла. Ул 2031 елның 1 мартына кадәр гамәлдә булачак. Халык аннан элек тә актив файдалана иде. Хәзер дә кулланып калыр дип ышанабыз, ди белгечләр. За прошлый год по упрощенной системе в собственность оформлено более 2500 земельных участков. Узган елга диләштерелгән система буенча 2000 ярым җир кишәрлеген рәсмиләштерделәр. Бу 180 мең торак йорт дигән сүз. 2016 елдан бирле 93 мең объект салым системасына кертелде. Җирдән файдалана торган шартлар бар. Газ үтә торган торба, электр чыбыклары сузылган, тимер юл үтә торган урыннар булырга мөмкин. Бакчачылык ширкәте шулар янында урнашкан һәм тиешле таләпләргә туры килми икән, Росреестр йортны исәпкә куймый. Шуңа бакчачылык ширкәтләрендә йорт төзергә ниятләгән очракта казыгын какканчы кайда рөхсәт ителгәнен ачыкларга кирәк. Илдар Сафиуллин, Владимир Гурьянов, Яңа гасыр каналы.